Hürmetli televizor qarawçılar, bugünkü шығарылышыбызны алга таба дәвам итеп, biz җырлы бүләк дип исемләнгән музыкаль тапшыруыбызны башлап җибәрәбез. Бүгенге тапшыруда biz Саба дулкыннары телерадио компаниясының якын дусты, Теләчедәге Туган авылым күңел ачу комплексы хуҗасы, эшмәкәр, хәйрияше Шафиков Рифкат Зияддин улын 75 яшьлек күркәм юбилее белән котларбыз. Рифкат Зияддин улы 1947 елның 6 апрелендә Олы Кибәче авылында туа. 1954 елда Туган авылындагы башлангыч мәктәпкә укырга керә. Төбәк 8 еллык мәктәбен тамамлагач, техник һөнәр көллиятендә укып, электромонтер-связист белгечлеге алып чыга. Күкмараның монтажлау бригадасында бригадир вазифасын башкара. 1966 елның декабрендә Совет армиясы сафларына алына. Хезмәтен тамамлап кайткач, 1969 елда гаилә кора. Икшермә совхозы подстанциясында электромонтер, инженер, электрик хезмәтләрен башкара. Читтән торып Минзәлә совхоз техникумын Янил көллиятен тамамлый. Озак еллар җитештерү конторасында эшли, Илиш исемендәге колхозны җитәкли. Алга таба шәхси эшмәкәр булып теркәлә һәм сәүдә белән шөгыльләнә башлый. Бер үк вакытта Нырсы совхозының директоры булып та эшли. 2007 елда лаеклы ялга чыга һәм бүгенге көнгәчә үз бизнесында кайный. Сәүдә күңел ачу комплексы, кафе, ресторан, кунакханә, кунак йорты, мини-зоопарк, Аккош күле, музей, мини-пекарня, икмәк һәм азык-төлек кибете буларның барысында кулачлап алып бара ул. Тормыш иптәше Гөлнур апа белән 2 ул, 2 кыз тәрбияләп үстерәләр. Бүгенге көндә Рифкат абый Теләчедә 8 оныгына, 3 оныкчыгына куанып, тигезлектә матур гомер кичерәләр. Ул безнең күпләребез өчен үрнәк. Олы яшьтә булуына карамастан энергиясы ташып тора. Күп кенә яшьләребездә булмаган бай фантазияга, матур хыялларга күмелеп, шул хыялларын әкрен генә тормышка ашырып яши ул. Хөрмәтле Рифкат абый, сезне чын күңелебездән туган көнегез, юбилеегыз белән котлыйбыз. Сезгә теләкләрнең иң изгеләрен, сәламәтлек, күңел тынычлыгы, тигезлек телибез. Сезнең олы һәм изге җанлы күңелегез үзенә иң матур сыйфатларны туплаган. Сез ярдәмчел, йомшак фигылле, үтә дә итәгатьле, ачык йөзле кешесез. Авыр вакытларда сезгә таянырга һәм ышанырга була. Кешеләргә игътибарлы һәм мәрхәмәтле булганыгыз өчен без сезне хөрмәт итәбез һәм чиксез яратабыз. Гомер елларыгызны тормыш иптәшегез белән тигезлектә, балалар игелеге, оныклар куанышы күреп, тынычлыкта яшәп үтегез. Хөрмәтле Рифкат абый, котлы булсын туган көнегез, тыныч булсын күңелегез, шатлык сөенечләр белән тулы булсын гомерегез. Гамле еллар, ямле көннәр телибез чын йөрәктән. Һич кичекми чынга ашсын безнең күркәм теләкләр. Һәр чак шатлык белән яшәгез. Гомерләрнең сезгә олысы, туган көнгә тирән хөрмәт белән бездән сезгә йөрәк җылысы. Котлы булсын туган көнегез, кояш кебек балкый йөзләрегез. Кайгы күрми, шатлык белән үтсен сезнең алгы көннәрегез. Сезгә булган чиксез хөрмәтебез урын алсын йөрәк түрендә. Шатлык куанычлар, зур бәхетләр, юлдаш булсын гомергә. Зур хөрмәт белән Саба дулкыннары телерадио компаниясе коллективы һәм җитәкчебез Әлфия Мөбәрәкова. Туган көнегез, юбилеегыз белән сезне. Дусларымның иң башына кайгы килсә сөяләм, шатланыр минутларымда алар белән сөенәм. Дуслар булса бу дөньяда яшәү җиңелрәк, тормыш яманлыклары да күренми кебегрәк. Дуслар булса бу дөньяда яшәү җиңелрәк, тормыш яманлыклары да күренми кебегрәк.
бар шатлығым хәбәрім. Шын дусларға сөю жыры сәләмім. Дуслар болса бұ дүнияда яшәуі жеңілірек. Тұрмыш яманлыклары да күренмей кебегірек. Тынычлыгында, bu matur dünyalarda, siz tuğanlar, siz dostlarım, bulunuz yanlarımda. Dostlar bulsa bu dünyada, yaşağı jеңілірек. Durmuş yamanlıkları da, görünmey kebegirek. Dostlar bulsa bu dünyada, yaşağı Durmuş yamanlıkları da görünmey kebegirek. Hürmetli televizor караучылар, Соба дулкыннары телевидениесінің бүгінгі күнгә булган тапшырулары шуның белән ахырына якынлашты. Ә без сезнең белән кабат җомга кичендә очрашырбыз. Исән-имин булыгыз.